Антонимнар – копма-каршы мәгънәле сүзләр. Копма-каршылык бу абсолют төшенчә. Шуңа күрә тел белемендә копма-каршылыкны исә бары тик шартлы төшенчә буларак кына карарга мөмкин. Сәбәбе нәрсәдә соң? Беренчедән, һәр нәрсәне дә копма-каршы итеп куеп булмый. Бары тик охшаш, мантыйкый яктан, логик яктан бер-берсенә якын булган төшенчәләр генә копма-каршылыкка ия. Нигездә бу билгене белдерә торган сүзләр. Мәсәлән, төсләр, вакыт, аралык, ераклык төшенчәләрен без нәкъ менә копма-каршы төсмерендә билгели алабыз. Ак дип әйтәбез икән, телгә шунда ук кара төшенчәсе килә. Чөнки аклык, яктылык, чисталык, паклык төшенчәсен белдерсә, кара төшенчәсе астында буяу булсынмы ул, яисә күчерелмә мәгънәдә кулланыла торган начар гамәлләрне күз алдына китерәбезме, кара төшенчәсе нәкъ менә шул сыйфатларга ия була. Зур дигән вакытта кечкенә, вак булган очракта эре төшенчәләрен без күрсәтә алабыз. Ләкин әйткәнемчә, һәр сүзләрнең дә копма-каршы төшенчәсен билгели алмыйбыз. Мәсәлән, вакыт төшенчәсен белдергән вакытта безнең атна көннәре бар. Ләкин бары тик нинди дә булса бер контекст эчендә генә бер атна көнен икенче атна көненә карата копма-каршы куя алабыз. Дүшәмбе дип әйтәбез икән, халык телендә бу беренче эш көне буларак күзаллана, әлбәттә, Россия шартларында. Һәм дүшәмбе сүзенә контекстуаль, контекст эчендә билгеле бер сөйләм гыйбарәсендә атнаның соңгы эш көнен, җомга көнен яисә шимбә көнне күрсәтә алабыз. Әмма һәр очракта да дүшәмбегә шимбә ул антоним сүз дип әйтү мөмкин түгел. Әмма кояш дип әйткән очракта күк җисеме буларак бер үк мантыйкый юнәлештәге форманы күз алдына китерсәк, айны капма-каршы мәгънә итеп бирәләр. Ул бигрәк тә халык мәкальләрендә, җырларда, сөйләмдә актив кулланыла. Зурга кечкенә антоним булган кебек үк, эш, гамәлләрне, процессларны белдерә торган сүзләр арасында да капма-каршы мәгънәле сүзләребез күп була. Керәбез икән, һичшиксез аннан чыгу урыны була. Керү, чыгу үзара капма-каршылыкны белдерә. Яктылык караңгылыкка каршы куелып күрсәтелә. Хәтта абстракт төшенчәне белдерә торган сүзләрдә дә яхшылык, начарлык, нәфрәт, киресенчә шатлану, кайгы, хәсрәт сүзләренә сөенеч, шатлык сүзләрендә антоним сүзләр итеп, капма-каршы мәгънәле сүзләр итеп китерергә мөмкин. Антоним сүзләр бер тел берәмлекләре арасында да, берничә тел берәмлекләре арасында да булырга мөмкин. Ләкин капма-каршылыкны уйлап тапкан очракта, капма-каршылыкны мисал буларак китергән очракта, кайсы тел берәмлеге булуын игътибарга алынмый. Бары тик нинди җирлектә, нинди контекст эчендә кулланылуыбызны гына без антоним сүзләр ясауда файдаланабыз. Бу текстларда кулланабыз, әдәби әсәрләр вакытында, чагыштырулар вакытында капма-каршылык аша чагыштыру бик уңышлы була. Чөнки нәрсәнедер ның зурлыгын башка әйбергә карата, аңа карата, кечкенә әйбергә карата чагыштырабыз икән. Бу инде кешенең күз аллавын, әлеге предметны күз алдына китерү өчен яхшы тәэсир калдыра, уңыш китерә. Һәр сүзнең дә антонимы булмый дидем. Әйе, нигездә терминнарның, ягъни бары тик бер генә мәгънәгә ия булган сүзләрнең антонимнары булмый. Чөнки бу сүзләрне башкача күз аллау мөмкин түгел. Тагын һәр процесска карата да антоним ясау мөмкин түгел. Абстракт төшенчәләрне белдергәндә дә, мәсәлән, җиһан сүзенә, галәм сүзенә антонимнарны табу кыенрак. Бары тик әйткәнемчә, әдәби әсәрдә, нәрсәнедә булса, сурәтләү процессы вакытында билгеле бер шушы шартлар өчен генә уйлап табылган капма-каршылык төшенчәсен уйлап табарга мөмкин, табарга, күрсәтергә, аңлатырга мөмкин. Әмма сез уйлаганча башка кешеләр дә нәкъ шулай уйлый дип әйтергә, уйларга һич ярамый. Чөнки мин ак дигән очракта антоним буларак караны күз алыйм. Әмма кем өчендер соры да билгеле бер мохит җирлегендә акка карата тискәре капма-каршы мәгънәдәге сүз була ала.
Шуңа күрә һәр нәрсәнең билгеле бер җирлеге, билгеле бер чагыштыру объекты булырга тиеш.